Әйтеп булмас аны төбәсеннән айлы ташып торган нигез дип. Кечле итте безне, кеше итте. Әтияни сүзе, гадел тигезлек. Бу шигъри юллар авторыны шушы урында ялан тәпи уйнап үскән бала чагына иң мөһиме әтиле, әниле нигез торган яшьлек елларны алып кайтасыман. Күренекле педагоглар Гызел Бәнат Нуруллина һәм Хәйдәр Гали Диндаровларның йорт җирләре бүген юк инде. Әмма хәтер яши. Күп санлы укучылары, авылдашлары күңелендә генә түгел, хәзер инде истәлек тактасында да аны авыл сабан туенда ачалар. 1949 елны туганмын. Менә шушы җирдә, шушы туфак егезендә монда безнең бабайларда яшәгән. Әтияне нефсидә озак еллар укытучы белеме алгач, менә бу мәктәптә дә эшләгәннәр. Аларның истәлегенә һәм алар бөтен бу әнинең исеме белән, әти белән әти исеменнән башка районның авылдагы укытучылар истәлеге бит әле бу. Истәлек тактасы җирле мәктәп бакчасы янәшәсендә авыл бәйрәмнәре, сабан туйлар уза торган мәйданда урнаштырылган. Диндаровлар гаиләсе бу җирләрне үзе үк васыять итеп калдыра. Яңа һәйкәл заманында 30лап укытучы яшәгән мәктәп урамына карап тора. Хәтер тактасын ясау минем башымда идеялар инде күптәннән бар иде. Менә бу урында безнең илләр тора иде. Илдус абыйларның илләре тагын сул якта 2 йорт, уң якта 2 йортлар бит инде буш илләр. Авыл уртасында ниндидер ямсызлык та биреп торалар кебек иде. Һәм һәр вакытта да авыл уртасында 9 майлар җиткәч һәйкәл тирәсенә халык килгән вакытны ниндидер идея туа. Бу илләрне алып, шунда киләчәктә ял итү паркы ясасак бик әйбәт булыр иде. Һәм шушы идеялар белән инде мин Илдус абыйларга да беренче тапкыр мөрәҗәгать иттем. Илдус абый егезнең ничектер хәтер дек музей иттереп ясау идеясе да анарга барып җитмәдек инде без киләчәктә менә бу нигезләр бушап калгач шундый идея килде. Укытучылар нигезе булган бит инде бу чынлап та мәктәптә данлыклы укытучылар, мәктәп директоры быел менә сабан туй алдыннан шундый мөмкинлек табып үзебезнең әйткән сүзебезне эшлик дип тырыштык һәм аны эшләп тә чыктык. Парк территориясын узган елны койма белән уратып алганнар быел үзен истәлек тактасы бизәде. Тора-бара бу урын тагы да ямләнер һәм үсеп килүче буын өчен тарихи мираска әйләнер дип өметләнә Илдус ага. Аның сугыш батырлары истәлегенә куелган һәйкәл янәшәсендә урнашуы да куанычлы ди ул. Бер яктан әти-әни, икенче яктан Бөек Ватан сугышында һәлак булган туганнар хәтере саклана. Йорт нигезенә карап тора безнең әнинең 2 туганы, бер туганнары. Берсе аның Нуруллин Мәхмүд Бәләхмәт улы, икенчесе Нуруллин Рифкат Бәләхмәт улы. Буларның берсе Карпат тауларында һәлак булган, икенчесе Берлинне алганда, сугышканда, нидер бер Берлин алдындагы нидер пунктны яулаганда һәлак булган. Икесе дә танкистлар иде. Патриотик тәрбия шушы бит инде ул. Менә шулар шушы һәйкәлләргә хәтер яткарларга карап балалар тәрбияләнә. Кешенең кадерен белергә өйрәнә. 81 ел элек төгәл 22 июньдә Бөек Ватан сугышы башлана. Меңләгән, миллионлаган кешеләр өчен матәм көне, ил күләм һәм шәхси кайгылар китергән дата. Аны онытмас өчен хәтернең яшәү кирәк. Ул исә менә шундый истәлекле урыннар, һәйкәл, стеллалар, монумент, барельефлар белән киләчәк буынырга барып җитә дә инде. Рухлары шаттыр әтиянинең. Безне монда күреп тә истәлекле изге нигездә.